Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Сез Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Һәр көнне меңнәрчә кеше халыкара чикләрне үтә. Кайберләре моны җиңел генә башкара, икенчеләре бетмәс-төкәнмәс киртәләр белән очраша. Һәм һәр ел Henley паспорт индексы шикелле исемлекләр безгә барлык паспортларның бердәй булмавын хәтерләтә. Шунбарлык шул ки туган урыныбыз дөньяны никадәр ирекле рәвештә гизә алуыбызны, хыялларыбызга никадәр җиңел ирешүебезне һәм яшәячәк тормышыбызның сыйфатын билгели. Гыйнвар аенда 2 эре институт Henley & Partners һәм Arton Capital еллык паспорт индексларын чыгарды. Алар паспорт ияләре виза алмадан бара алачак урыннарга нигезләнеп исемлек төзи. Кайбер илләр өчен нәтиҗәләрне фаразлап була. Сингапур һәм Япония кабат исемлекнең башында урын алды һәм ватандашларына 190ннан артык илгә визасыз бару мөмкинлеге тәэмин итте. Шул ук вакытта Әфганстан, Сүрия, Гыйрак һәм Пакистан ватандашлары иң зәгыйф паспортлы булып кала һәм бик аз хәрәкәт мөмкинлегенә ия. Нигә шулай? Кайбер паспортларны башкаларыннан нәрсә көчлерәк итә? Бу бүлектә паспорт көченең артындагы факторларны тикшерәбез. Мин Эльмира Тайран һәм сез TRT Global подкастларын тыңлыйсыз. Без сезгә TRT Global мәкаләләрен тавышлы буларак тәкъдим итәбез. Бу бүлектә 2025 елның 18 февралендә Саат Хасан әзерләгән «Нигә кайбер паспортлар башкаларыннан тагын да көчле» мәкаләсен җиткерәбез. Паспортның рейтинги иясенең алдан виза алмыйча керә алачагы илләр санына бәйле. Электрон яисә баргач алына торган визалар да әһәмиятле булса да, төп көч визасыз керү мөмкинлеге бирүче илләрдә. Мигрантлар белгече Ур Алтындал әйтүенчә, илнең икътисади көче әһәмиятле роль уйный. Тагын да бай дәүләтләрнең паспортлары гадәттә тагын да күбрәк кабул ителә. Ни сәбәпле? Чөнки бу илләрнең ватандашлары аз рисклы юлчылар буларак күрелә. Көчле икътисад тагын да аз кешенең виза вакытын узачагын яисә сыену таләп итәчәген күрсәтә. Бу да ватандашларның виза иреге алуын җиңеләйтә. Шул сәбәпле ахырга 10 елда шактый дәүләт чикләрне җиңеләйтте. Тик бу үзгәрешләр көньяктагы күп кенә ил өчен сәяхәтне тагын да гадиләштермәде. Виза таләп итү уңайсызлык кына түгел, шул ук вакытта ул икътисади һәм социаль активлыкка комачаулый ала. Франциядән эш тәкъдиме алган нигериялы программа инженерын уйлагыз. Сәләте бар, ширкәт аны тели, тик виза алу айрым хикәя. 2023 елда Бангладеш, Гана, Пакистан һәм Сенегал шикелле илләрдән ясалган Шенген визасы мөрәҗәгатьләренең кире кагылу дәрәҗәсе 41-50% тирәсе була. Henley & Partners ширкәтеннән Бурак Демирал Шенген визасы бирмәү дәрәҗәсендәге региональ һәм милли аерымлылыкларның бары икътисади факторлар белән генә ачыклана алмавын әйтә. Бу тагын да тирән тискәре карашларны чагылдыра. Шәхсият һәм мәдәният югары кире кагу күрсәткечләрен ачыкларга мөмкин. Сәяси тотрыксызлык та паспортның көченә тәэсир итә. Бер илдә эчке бәрелешләр бар һәм халык саны күп икән, сыенучы яисә рөхсәтсез мигрантлар куркынышы да арта. Бу риск виза сәясәтләренә йогынты ясый. Тик паспорт рейтинг артындагы мантык һәрвакыт излекле түгел. Әйтик, Henley индексында 96-нчы урындагы Пакистанның кеше башына туры килүче тулайым продукты һәм иминлек хәле Буркина Фасо яисә Чадтан тагын да яхшырак булуына карамастан, бу илләр тагын да күбрәк визасыз сәяхәт мөмкинлегенә ия. Сәбәбе дипломатия һәм сәүдә килешүләре.
Буркина Фасо һәм Чад Африка эшендә паспортларын көчәйткән региональ килешүләргә ия. Пакыстанның элеккеге тышкы эшләр министры Шамшад Ахмад хан иленең Әфганстан, Иран һәм Һиндстан шикелле күршеләре белән мөнәсәбәтләренең бик яхшы булмавын белдерә. Белгечләр дипломатик тырышлыкларның паспорт көчен әһәмиятле үлчәмдә үзгәртә алуын сөйли. Әйтик, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре 2006 елда аның паспорты бары 35 илгә визасыз керү мөмкинлеге бирә иде. Бүген әлеге күрсәткеч тыгыз дипломатия аркасында 182-гә җитте. Тарихка карасак, сәяхәт өчен һәр вакыт паспорт кирәк булмаган. Заманча паспорт системасы Беренче Бөтендөнья сугышында иминлек борчулары нигезендә килеп чыга. Сәяхәт өчен рөхсәт паспортның мәдәният тарихы китабының авторы Патрик Бакспи бүген кулланылучы паспортларның хәрәкәтне күзәтү һәм шымчылыкны киртәләү өчен бер чара буларак барлыкка килүен белдерә. Бу документ милли шикләрне көчәйтү һәм кемнәрнең кирип чыгуын күреп тору өчен уйлап табыла. 1917 елның җәендә Константин Петрович Иванов исемле кеше кулында паспорты белән Финляндиядә поезддан төшә. Тик шунысы кызыклы, Константин аның чын исеме түгел, чын исеме Владимир Ленин. Русиянең вакытлыча хөкүмәтеннән качу өчен яшерен рәвештә сәяхәт итә. Ленин һәркем таный торган сакалын кыра, паспорт фотосы өчен парик кия һәм чик буе сакчыларында шөбһә уятмыйча үтә. Бүген моны эшләү мөмкин түгел диярлек. Биометрик куркынычсызлык, йөзне анализлау һәм һәр адымда юлчыларны озатып баручы цифрлы мәгълүмат базалары аркасында Ленинның рәвешен үзгәртүе эшкә ярамас иде. Тик барлык бу технологияләргә карамастан, паспорт тигезсезлеге чынбарлык булып кала. Берлешләр паспорт көченә нык тәэсир итә. Сүрия, Йемен, Әфганстан һәм Венесуэладагы берлешләр миллионнарча кешенең өеннән куа һәм дөнья күләмендә мигрантларга каршы хисләрнең артуына сәбәпче була. Тик барлык мөхаҗирләр бердәй мөгамәлә күрми. Украинаны алыйк. 2022 елда Русия басып керүеннән бирле 6 миллион 800 меңнән артык украиналы күпчелек Авропа Берлеге илләренә качты. Тик бу масса күләм урын үзгәртүгә карамастан, Украина паспорты һаман көчле һәм 147 илгә визасыз керүне тәэмин итә. Моның нәкъ киресе, Сүриялеләр бик күп сәяхәт чикләүләре белән очраша. Нишләп мондый аерма бар? Белгечләр рух, дин һәм сәяси әһәмиятнең роль уйнавын әйтә. Авропа илләре украиналы мөхаҗирләрне тиләбрәк кабул итә, Сүриялеләр һәм әфганнар сәяхәт чикләүләре белән очраша. 7,7 миллионнан артык кешесе качкан Венесуэла белән дә шул ук хәл. Алтындал әйтүенчә, Сүриялеләрдән аермалы буларак, Венесуэлалар Испания белән тел һәм мәдәни бәйләнешләр аркасында өстенлеккә ия, һәм бу Авропа Берлегендә виза ирегә алуларына ярдәм итә. Авропа һәм АКШта шиктән тыш уңчы сәясәтнең артуы глобаль хәрәкәтлелекне тагын да буталчык хәлгә китерде. Виза бирүдән баш тарту күбәя һәм мигрант сәясәтләре кырыслана. Нәтиҗәдә үсеп килүче илләрдә яшәүчеләрнең сәяхәт итү мөмкинлеге тарая. Кайберәүләр өчен паспорт бары документ кына, икенчеләре өчен язмышының тамгасы. Патрик Бакспи әйтүенчә, глобаль сәяхәт һәм миграция чорында паспорт кешеләрнең карьерасын һәм яшәү рәвешен дәвам итү, яисә гаилә һәм дуслары белән очрашу өчен кая барырга теләүләре белән бәйле. Бу бүлекнең ахырына якынлаштык. Подкаст Саат Хасан әзерләгән «Нигә кайбер паспортлар башкаларыннан тагын да көчле» мәкаләсеннән алынды. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр исән сау булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте.
Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тезмәбезнең бу бөлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Украина кризисында соңгы вазгыять һәм Төркиянең роле темалы язмасын тәкъдим итәбез. 2022 елның февраль айында башланган Русия-Украина сугышы көчен югалтмыйча 2025 елга кадәр дәвам итте. 2022 ел ахырында Русия өлешчә мобилизация игълан итеп, сон ягыннан өстенлеген арттырды һәм саклану линиялары кырып, Украина гаскәрләренең алга баруын әкренәйтте. Украина исә АКШ һәм Европа илләреннән алган HIMARS ракета системалары, заманча артиллерия һәм танклар белән һөҗүм сәләтен көчәйтте. Ләкин ике як та ачык өстенлеккә ирешә алмады. Дипломатик фронтта сугышның беренче айларында Истанбулда үткән тынычлык сөйләшүләре өмет уяткан иде, әмма алар дәвам итмәде. Сугыш озакка сузылгач, тынычлык өметләре дә зәгыйфләнде. Бер яктан АКШ һәм Англиянең бу бәрелешнең дәвам итүе белән Русияне көчсезләндерү стратегиясе, икенче яктан Мәскәүнең Украинадан кабул итеп булмый торган таләпләр куеп, кайбер төбәкләрне аннексияләве проблеманы шешүне кыенлаштырды. Нәтиҗәдә 2025 ел башыннан бирле бәрелешләр аеруча көнчыгыш фронтта дәвам итә. Киевта, Мәскәүдә тулы җиңүгә ирешә алмады. Бу билгесез хәл кризисның халыкара көн тәртибендә калачагын күрсәтә. Украина кризисы дәвамында Төркия региональ көч һәм НАТО әгъзасы буларак мөһим роль уйнады. Дипломатик арадашчылык тырышлыклары белән аерылып торган Әнкара сугышның беренче аенда якларны сөйләшү өстәле артына утыртуга иреште. 2022 елның 29 мартында Истанбулда Украина һәм Русия делегациялары арасында узган сөйләшүләрдә тынычлык урнаштыруда мөһим адым ясалды. Ләкин соңыннан бу чорда күзәтелгән тыныч халык үлемнәре кебек вакыйгалар процессны туктатты. Шулай да Төркия ике як белән дә сөйләшә алган сирәк илләрдән берсе буларак диалог юлларын ачык тотты. Төркия илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган, Украина дәүләт башлыгы Зеленский һәм Русия лидеры Путин белән даими элемтәдә торып, киеренкелекне киметергә тырышты. Бу диалог нәтиҗәсендә тоткыннар белән алмашу, гуманитар коридорларны ачу кебек мәсьәләләрдә алгарышлар тәэмин ителде. Кара диңгез сәясәтләре җәһәтеннән караганда Төркия сугыш башында 1936 елгы бугазлар статусы турында Монтре килешүеннән туган вакаләтләрен кулланып, бугазларны хәрби кимәләргә япты һәм Кара диңгездә каршылыкларның көчәюенә киртә куйды. Әнкара Украина кризисында баланслы тотышын дәвам итте. Төркиянең стратегиясе төбәктәге көч мөнәсәбәтләрен күзәтү һәм үз иминлеген куркыныч астына куймыйча тотрыклылыкны саклау. Бу кысада Төркия Украина һәм Русия белән мөнәсәбәтләрен баланслады. Киевка пилотсыз очу аппаратларын сату белән ярдәм итте. Русияга каршы санкцияларга кушылмыйча диалогны саклап, арадашчы ролен ныгытты. Бу тигезлек баланс сәясәте Төркиянең ике якта да тәэсирлеген арттырды. Төркиянең Украина кризисындагы бу баланслы һәм күп яклы роле төбәк тынычлыгы һәм тотрыклылык өчен мөһим әһәмияткә ия. Соңгы елларда сугыш технологиясында пилотсыз очу аппаратлары мөһим урын алды. Украина сугышы бу тенденцияның иң ачык мисалы иде. Украина инвентарындагы Төркиядә эшләнгән Байрактар ТБ-2 кораллы пилотсыз очу аппаратлары Русияның күбәле конвойларына каршы көтелмәгән һөҗүмнәр ясады. Русия көчләренә ТБ-2 аппаратлары белән башкарылган һөҗүмнәрнең видео язмалары дөнья күләм җәмәгатьчелектә киң яңгыраш тапты. Бу кораллы очу аппаратлары классик һава көчләре белән чагыштырганда түбән бәягә төгәл һөҗүм ясый алуы нәтиҗәсендә Украинага әһәмиятле тактик өстенлек бирде. елга килгәндә Украина белән Русия арасында бәрелешләр бар көченә дәвам итә. Дипломатик шешелеш эзләнүләре исә һаман да билгесез кала. Сугыш барышында Төркиянең тигезлек баланс сәясәте һәм арадашчылык ымтылышлары игътибарны җәлеп иткәндә, НАТОның Украинага тәкъдим иткән турыдан-туры булмаган именле кулчатыры төбәктәге балансларны билгели. Пилотсыз очу аппаратлары һәм шәһәр сугышлары кебек факторлар бу кризисны 21 гасыр сугышлары лабораториясына әйләндерделәр.
Украина халкының зур югалтулары һәм каршылык күрсәтүе халыкара җәмәгатьчелекнең тынычлык-тырышлыкларын тизләтү зарурлыгын искә төшерә. Бу кризис дөнья сәяси линияларының берсендәге зур җитештерү буларак тарих битләренә керсә дә, Төркия балансын саклап калып, тынычлык урнаштыруга үз өлешен кертү өчен тырыша. Сугышның кайчан һәм ничек бетәчәге билгесез булса да, аның тәэсирләре һәм сабаклары озак еллар сизеләчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Доач Ипәкнең Украина кризисында соңгы вазгыять һәм Төркиянең роле темалы язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-лыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша Вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша Вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яңа шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.